Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел төрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәрберегезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аллаһның тыйганнарыннан тиешенчә тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Тиешенчә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Раббыбыз Аллаһ әле кайчан гына безгә изге, бөек Рамазан айының мүбәрәк көннәрендә уразалар тотарга, аның мәртәбәле төннәрендә кыямнар торырга, зикр, дуга, тәсбихларда булырга насип иткән иде. Каршыбызда яна изге көннәр килү көтелә. Ул да булса Зөлхиҗҗә айының 1-нче 10 көне. Бер атнадан киләсе пәнҗешәмбе, киләсе җомга көннәрендә җир өстендә изге 10 көнлек Зөлхиҗҗәнең 10 көне башлана. Азиз кардәшләрем, Раббыгызны бийекләгез. Һәм аның һәр даим безгә ирешеп торучы шиксез нигъмәтләренә шөкр итегез. Аллаһ Тәгалә безнең гомерләребезне биреп, безгә дөньяның иң дәрәҗәле көннәренә ирешергә насип итә. Зөлхиҗҗә айы, аның әүвәлге 10 көне, Аллаһ Тәгалә шушы көннәрне башка көннәрдән айырып алды һәм аларга өстенлек дәрәҗә бирде. Китабы Коръәндә Раббыбыз шушы 10 көн белән ант итте һәм Фәҗр сүрәсенең 1-2 аятларында «Вәл фәҗр вә ләялин ашр» иртә белән, таң белән ант итәм һәм 10 төн белән ант итәм диде. Тәфсир галимнәре монда сүз Зөлхиҗҗәнең 1-нче 10 көне турында бара диде. Шулай ук Хаҗ сүрәсенең 28-нче аятында Аллаһ Тәгалә «Ва язкурусмаллаһи фи айямин ма'лумат» Аллаһы Тәгаләне зикр итсеннәр, Аллаһны искә алсыннар билгеле көннәрдә диде. Һәм Абдулла ибн Аббас, Ибн Касир дә шуны китерә, аның сүзләрен, бу Зөлхиҗҗәнең 10 көне турында. Ягъни Аллаһ Тәгалә Зөлхиҗҗәнең 10 көнендә билгеле көннәрдә Аллаһны айыруча күп зикр итегез дип айырып әйтте диде. Һәм җәмәгать җир өстенә Аллаһының илчесе сөекле пәйгамбәребез килгәч тә, ул кешеләрнең күңелләрендә шушы 10 көнгә хөрмәт уятты. Шушы 10 көнгә булган ихтирамны тәрбия кылды, аларга моны сеңдерде. Һәм бу көннәрдә үзенең өммәтен айыруча тырышырга, айыруча күп изгелекләр кылырга өндәде. Һәм бу хакта берничә пәйгамбәребезнең хадисен генә искә алыйк. Шуларның берсе пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Ма мин айямин ал-амалу салиху фиха ахаббу илаллаһи мин һазихи ал-айям" диде. Шушы Зөлхиҗҗәнең 10 көнендә кылынган изге гамәлдән дә хәерле көннәр юк диде. Шушы 10 көндә кылынган гамәлләрдән дә хәерлерәк гамәлләр юк диде. Һәм сахабалар сорадылар: "Я Расулаллах, валал джихаду фи сабилилlah.
Хатта Аллах юлында иң авыр, иң күп тырышлык, сабырлык, көч сорый торган жихад кылу да ул кадар изгелек түгелмени диде. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, аннан да шушы 10 көннән дә кылынган изгелектән башка изгелек юк диде, аннан да изгерәк. Шунасын сахаба әйттеләр, нигә бу жихадтан да изгелеме диде. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, хатта жихад та ул кадар изгелек түгел диде. Илля мәгәр, әгәр дә бер кеше чыгып китсә жихадка үзенең бүтән малын алып, ягъни бүтән җыйган байлыгын алып, һәм үзенең гәүдәсен алып чыгып китеп шунда шахид китсә генә диде. Шул дәрәҗәгә ирешер, ләкин Аллаһ юлындагы җихад та бу дәрәҗәдә, бу кадар дәрәҗәдә түгел диде. Шулай ук Ибн Аббас радиллаһу анһума, Аллаһ разый булсын, аннан да әтисеннән дә тапшыра Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мал амалу фи айямин афдалу фи һадиһи ал-ашр" диде. Шушы 10 көндә кылынган изгелектән дә бүтән хәерлерәк көннәр юк диде. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, һәм шул ук сорауны бирделәр. Хатта җихадтамы диде. Хатта җихадта диде, илля мәгәр кемдер малын, җанын сугыш шунда калдырса гына диде. Ягъни шунда бүтән малын садака итеп, үзенең гомерен шунда бирсә генә, шушы дәрәҗәгә ирешер диде. Бу Бухари риваятендә килә. Азиз кардәшләрем, менә Рамазан айы дигәч, өммәтнең күпчелеге аның дәрәҗәсен, аның савабын, бәрәкәтен күпмедер дәрәҗәдә аңлыйбыз кебек. Рамазан алдыннан күп вагазлар сөйлибез. Рамазанда хатта ел буе гынахта шумып яшәгән кайбер кешеләр, күрәсең, Рамазанда үзгәрәләр. Яхшымы бу, яманмы, Аллаһ үзе белә. Аллаһ үзе хидаяткә күрсен. Безнең авылда бер гаилә бар иде. Хәзер дә бар. Аллаһ Тәгалә аларга хәерле иман, бәрәкәт бирсен. Ул гаиләдә Рамазан бәйрәм иде. Ни өчен? Чөнки ай буе әтиләр арак эчми иде. Ел буе эчә, ел буе исерек. Күрәсең, яки кичкенә вакытта әбидән нәрсәдер кирип калган, әллә бабайдан нидер кирип калган. Ул менә бер ай буе эчми иде. Кулына диспут тотып, башына түбәтә кия иде. Әлхәмдүлилләһ, хәзер инде ул айныды. Аллаһ Тәгалә хидayat бирсен, ләкин Рамазан айы аның бүтән гаиләсенә бәйрәм иде. Чөнки алар Рамазанда гына әтиләрен айнып күрәләр иде. Шуңа күрә Рамазан дигәч, ниндидер хөрмәт, ихтирам сизелә. Ләкин җәмәгать, Зулхиҗҗәнең 1нче 10 көне дигәч, моны гади мәчет юлыннан, дин юлыннан әле ерак йөргән гади татарлар, милләттәшләребез генә түгел, моны хәтта 5 намазда булып, мәчеттә булган, намазда, гыйбадәттә булган егетләребез, кызларыбыз да моны әле күбез аңлап бетермибез. Ә бит Аллаһ Тәгалә чыннан да бу 10 көнне айырды. Булар айыруча изге көннәр булып саналды. Әллә җәмәгать, без имамнар аңлатып бетерә алмыйбызмы? Бу көннәрнең мәртәбәсен әллә үзебез аңлап бетерә алмыйбызмы, имамнар? Әллә Рамазандагы кебек шайтаннар богауланмаган бит монда? Шуңа без җиңсызганып изгелеккә кирип китә алмыйбызмы? Ләкин Пәйгамбәребезнең сахабалары бу көннәрне, бу 10 көнне көтеп алганнар. Әлеге көннәрдә бик күп изгелекләргә омтылып, хәтта җәмәгать хәлдән тая торган булганнар. Саид ибн Җубайр турында әйтәләр, ул ди шушы 10 көндә иҗтихад кылудан ди, хәтта аның гамәл кылырга көче калмый иде ди. Ягъни аның хәле бетә торган булган, ул тырышкан, уразасында да, намазында да, зикрендә дә, кемгәдер ярдәм итүдә дә, садакада да шул кадәр тырышкан, хәтта Саид ибн Җубайрның соңга таба хәле бетә иде ди. Чөнки шул кадәр бу көнне 10 көн эчендә күбрәк изгелек кылып калырга тырыша иде ди. Һәм сахабалар алар бу көннәрне зурладылар. Һәм Рамазан дигәч, аның дәрәҗәсе, әлбәттә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә шәһру Рамадан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан диде. Рамазан айы бу айда Qur'ан инде ди. Qur'ан ингән ай.
Құр'ан инген соңғы 10 түн, Қадыр түні, бұлар иң изге вақытлар, иң изге мезгілләр. Ләкин бу көннәрнең дәрәҗәсе нәрсәдәсең? Ибн Хаджар рахимахуллах әйтә, Зүлхиҗҗәнең 10 көненең дәрәҗәсе ди, аят һәм хадисләрдән аңлашыла ди, бу көннәр ди үз эченә иң зур гыйбадәтләрне җыйганнар ди. Хәтта әйтә, уммахатул ибадат ди. Гыйбадәтнең аналарын җыйганнар ди. Ягъни ана дигәч иң дәрәҗәлесе дигән сүз. Монда намаз ди. Чөнки без намазны укыйбыз, гыйбадәтебезне кылабыз. Монда ураза, әле ураза турында хәзер аерым әйтәм. Монда садака, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям садака изгелек диде. Шуңа күрә бу көннәрдә садака бирү, монда хаҗ. Фарыз хаҗы. Бу гомрә түгел, бу нәфил түгел, бу фарыз хаҗ. Һәм ничә миллион халык бүгенге көндә юнәлә изге Мәккә, Мәдинә җирләренә, Мина, Муздалифаларга, Гарафа тирәләренә. Ни өчен? Бүйек фарыз хаҗны торгызу өчен. Шуңа күрә бу кадәр изгелек ди, шушы көннәрдә генә җыела ди. Әле без моңа әйтмәдек корбан чалуны. Әле монда зикр, тәсбихлары бар, бу көннәрнең аерым шушы көннәргә хас булган. Шуңа күрә Ибн Хаджар әйтә, менә шушы бөтен гыйбадәтләрне бу 10 көн үз эченә җыйган ди. Үз эченә җыйган ди. Шуңа күрә аның дәрәҗәсе зур ди. Һәм азиз кардәшләрем, менә шушы аятлар һәм хадисләргә нигезләнеп без шуны әйтәбез. Ел дәврендә иң изге көннәр Зүлхиҗҗәнең шушы 10 көне. Хәтта җәмәгать галимнәребез әйтә, иң изге 10 төн Рамазанның ахыр 10 төне ди. Ахыр 10 төне. Ни өчен? Чөнки монда Кадр киче килә. 10 мең айдан хәерлерәк дигән аят килә. Шуңа күрә без шушы 10 төнне саклыйбыз, көтеп утырмыйбыз, 27-сен генә яки тагын. Бу иң изге төннәр. Ләкин галимнәребез яза. Зүлхиҗҗәнең 10 көне ди, Рамазанның ахыр 10 көненнән хәерлерәк ди. 10 төне димим, 10 төне башка. Зүлхиҗҗәнең 10 төне Рамазанның ахыр 10 төненнән хәерлерәк түгел. Ләкин Зүлхиҗҗәнең 10 көне көндезләре безгә изгелек кылыр өчен, гыйбадәт кылыр өчен Рамазанның ахыр 10 көненнән дә хәерлерәк, дәрәҗәлерәк ди. Бу нәрсә дигән сүз? Җәмәгать, хәтта күп кенә кардәшләребез соңгы 10 төндә, 10 көндә ихтикафларга китәләр. Дөньяларын калдыралар. Көн-төн Коръан укырга, зикр, тәсбих, дуга, духа намазларын калдырмаска тырышалар. Закатларын чыгаралар. Чөнки бу шундый мәртәбәле, дәрәҗәле көннәр. Галимнәребез әйтә, Зүлхиҗҗәнең 10 көне ди, хәтта Рамазанның ахыр 10 көненнән өстенрәк ди. Без бу әйберне аңлый алмыйбыз, җәмәгать. Без әле мондан ерак. Һәм кызганыч, моны хәтта арабызда гыйлемлерәк булган шәхесләребез дә аңлатып бетерә алмыйбыз. Аңлатып бетерә алмыйлар гомум мәхәлләгә. Шуңа күрә без моның өстендә әлбәттә җәмәгать эшләргә тиеш, моның дәрәҗәсен без күтәрергә тиеш. Һәм шуңа күрә җәмәгать бер атна вакыт калып килә. Алдан шушы изге 10 көнне кабул итәргә, аларны каршы алырга әзерләник, тырышлык куйык, алдан уйлыйк, нәрсәләр эшли алабыз, ниятлик, алдан хәстәрлеген күрсәң, эш бәрәкәтлерәк була. Шанаңны җәйдән әзерләдиләр, готов сани слета диләр. Кыш җиткәч кенә тиз генә шана ремонтлап булмый. Шулай бит? Ярты кышың үтәчәк, шанаңны ремонтлый. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең бәләбез шунда ки, без күп эшкә әзерлексез тотынабыз. Рамазан килде, без әле һаман аңламыйбыз. Соңгы 10 көндә генә аңлыйбыз без. Рамазан битте, аның рухын, кыямнарның тәмен, Кадр кичләрендә генә аңлыйбыз. Инде Рамазан үтеп китте бит. 27 көн китте бит инде кич. Шуңа күрә җәмәгать алдан күңелең белән әзер планлаштырырга кирәк. Әгәр дә син алдан Рамазаныңны планлаштырсаң, алдан син шушы Зүлхиҗҗәнең 10 көнен, Гарафа көннәрендә, Корбан көннәрендә нинди изгелекләр кыласың, нинди гамәлләр эшли аласың,
Мұны алдан планға кіртсәң, ниндидер бәлки дөньяви эшләреңне біраз гына шиткәрәк қойып тұрсаң, бітмәссің, үлмәссің, хәерчеләнмәссің, дөнья китмей ул җәмәгать. Менә күрерсез, шушы 10 көннең бәрәкәте безнең тормышыбызда күбрәк булачак. Нинди хәерле эшләр бар шушы көннәрдә. Җәмәгать, үземне һәм сезне чакырам. Намазларыбызны төзәтергә. Җәй, фитнәле вакыт. Иртәнге намазлар бик иртә. Төнге намазлар ястүләр бик кич, акшамнар бик кич. Шуңа күрә без шушы үзебезнең торган җирлегебездә күп вакытта фитнәгә биреләбез. Күп кардәшләребез намазларына җиңел карый башлыйлар. Әйдәгез, намазларыбызны төзәтик шушы көннәрдә. Намазларыбыз вакытында укылсын. Чөнки Аллаһ безгә намазны фарыз итмәде. Безгә Аллаһ 5 вакыт намаз фарыз итте. Һәрбер намазның аның вакыты белән килә, вакытында укылсын. Намазларыбыз сыйфатлы булсын. Дөнья куабыз дип. Тавык җим шукыган кебек, хушуклыксыз, итмикнәсез без намазларыбызны укымыйк, юкка чыгармыйк, сыйфатлы булсын. Фарызлар белән генә шикләнмик. Нәфилләребезне укыйк. Кая безнең духа намазларыбыз? Кая безнең мәчет намазларыбыз? Кая безнең башка көннең башында һәм ахырында булган намазларыбыз? Шуңа күрә җәмәгать, нәфилләребез белән biz фарызларыбызга ярдәм итик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте үзенең сахабасына: "Алейка бикассратис суджуди лиллаһ" диде. Мин сиңа насихат итеп әйтәм диде. Аллаһыга сәҗдәләреңне күбәйт диде. Сәҗдә кылгына димәде. Сәҗдәләрең күп булсын диде Аллаһка. Фа иннака ла тасджуд лиллаһи сәҗдәтан илля рафа'ака илейхи биха дараҗа ва хатта анка биха хати'a диде. Чөнки син Аллаһ Тәгаләгә бер генә мәртәбә сәҗдә кылсаң диде. Шушы сәҗдәң белән Аллаһ синең үз каршында дәрәҗәңне күтәрер диде. Бер баскыч менерсең диде һәр сәҗдәң саен. Һәм шуның белән Аллаһ гынахаңны кичерер диде. Бу Имам Муслим риваятында килә. Шуңа күрә җәмәгать ел фасыллары үзгәрә, заманалар үзгәрә, кешеләр үзгәрә, ләкин 5 намаз дөнья беткәнче дәвам итәргә тиеш. Ни өчен? Чөнки кайсы мөселман намазын сакласа, Аллаһ аны саклаячак. Аның динен саклаячак, аның иманын саклаячак, аның тақвалыгын саклаячак, аның ризыгын саклаячак, аның бәрәкәтен саклаячак. Кем намазын сакламый, Аллаһның сагы ул бәндәдән китәчәк. Шуңа күрә намаз безне узатып килә Аллаһның җәннәтенә, Аллаһның рәхмәтенә. Шулай ук җәмәгать бу көннәрдә ураза. Аллаһ Тәгаләнең илчесе шушы 10 көннәрдә кылыгыз күп изгелек диде. Һәм галимнәребез әйтте, иң зур изгелекләрнең берсе ураза тоту. Ураза тоту. Имам Ан-Навави рахимахуллаһ әйткән, шушы көннәрдә ураза тоту ныклы мустахаб булып тора ди. Ныклы мустахаб. Ягъни тотсаң ярый, тотмасаң ярый гына түгел, тоту хәерле булган ди. Шуңа күрә кем күпме булдырала. Шушы көннәрдә ниятләгез уразаларыгызны. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хатыннарыннан риваят булып килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Зулхиҗҗаның 9-нчы көнендә, Гашура көнендә, һәр айның 3 көнендә, ягъни тулы ай төннәренең көндезләрендә ураза тота иде дип безгә риваят иттеләр. Шуңа күрә җәмәгать бу көннәрдә ураза бигрәк тә җәмәгать Гарафа уразасы. Изге Гарафа көне 2 көн бергә килә. Безнең килә Корбан көне, унысы шушы Корбанга көтәбез. Сарыкларны әзерлибез. Әлхәмдүлилләh бу яхшы. Гарафаны онытабыз. Алар икесе дә зур дәрәҗәле көннәр. Корбанның күләгәсе астында Гарафа югалырга тиеш түгел. Алар икесе дә изге көн, бер дәрәҗәгә куегыз. Гарафаның изгелеге җәмәгать ул көнне бүтән хаҗилар, дөньяның бүтән илләреннән, бүтән пишмакларыннан җыелалар бер урынга. Көне буе зикр, тәсбих, дугададыр. Шуңа күрә кемнәр хаҗда түгел, аларга сөннәт булып тора Гарафа көнендә уразага керү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу көн уразасы диде. 2 ел кылган хаталарга каффарат булыр диде. Үткән һәм киләсе елга диде. Бер көн ураза 2 еллык гынахларның кечерелүенә сәбәп булыр диде.
Бу имам Муслим риваятында килә. Шуңа күрә җәмәгать җомгадан чыккач, әлхәмдүлилләh, деловой җегетләребез күп, планинглары бар, органайзерлары бар. 9 көнне корбан икән, 8 көнне ураза дип язып куегыз. Ураза тотыгыз, үзегез, хатыныгыз, үзең генә җәннәткә ярамый кирәгә. Балаларыгыз, әтиәнигә шалтыратыгыз. Җәмәгать, бик күп кардәшләребез Гарәфәнең ничек килгәнен, ничек киткәнен күрми дә калалар. Гарәфәдә рәхәтләнеп авыз тутырып башлыйлар. Бу ураза көне синең 2 еллык. Менә бу поезд китә икән, бу бүтән сиңа кайтмаячак. Сине кире кайтара алмыйсың, битте, син промаргал үзеңнең бер гарәфәңне. Савап китте, ул кире кайтмый. Шуңа күрә җәмәгать хәтта кай вакыт авылларда, җирлекләрдә күрәм кай бер хәзрәтләрне, хәтта муазиннәрне, остазларны күрәм. Чәй ичеп йөриләр, кофе ичеп йөриләр. Мәйтем, тукта, сезнең гарәфә түгелмени бүген? Минем бүген аш иде инде, минем бүген никах иде. Какой аш? Какой никах? Битер бөтен ашыңны, никахыңны. Кем сине ашка, никахка чакыра? Безнең гарәфә дигән. Акшамга җыйсыннар, икендегә җыйсыннар, аннарысын авыз ачырсыз. 2 изгелекне бергә кылырсыз. Бәлки синең сәбәпле кемдер уразага керер, кемдер гыйбадәтне торгызыр. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу гарәфә уразасы ул юкка чыгып барган бер сөннәт. Без ул сөннәтне терелтергә тиеш. Аллаһ хакы өчен сорыйм. Алдан хәбәр итегез гаиләләрегезгә. Шалтыратыгыз авылларыгызга, туганнарыгызга. Күбебезнең WhatsApp'та төркемнәр, группалар бар. Туганнар белән аралашабыз. Хәерле көннәр телибез. 8 июль көнне билгеләп куйсыннар. Корбан алдыннан ураза җәмәгать 2 еллык гынахларга кафарат. Бу сөннәтне без кайтарырга, торгызырга тиеш. Һәм иншаллах шушы сөннәтне терелтү йөзеннән Аллаһ насыйп итсә, үзебезнең мәчеттә менә бу зур чатырда ифтар ясыйбыз. Гарәфә ифтары узган башка еллардагы кебек. Иншаллах бер 400-500 кешегә өстәл әзерлибез. Шуңа күрә рәхим итегез, без бу көнне күтәрергә тиеш. Безнең гарәфә көне бу җәмәгать. Аны без торгызмасак, кем торгыза? Һәм кемнәр гарәфә ифтарында, әлхәмдүлилләh, Рамазанда машалла кардәшләребез катнашты. Шул кадәр зур ярдәмнәрен кертте. Кемнең гарәфә ифтарында катнашасы килә, оялмагыз, читенсенмәгез, килегез. Әлхәмдүлилләh, үз өлешегезне кертегез, Аллаһ насыйп итсә. Һәм шулай ук җәмәгать, шушы көннәрнең изгелекләре тәкбир, тәһлил һәм тәсбихлар. Абдулла ибн Умар радиллаһу анһума тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Аллаһы Тәгалә каршында диде, шушы 10 көннән дә изге, һәм шушы 10 көндә кылынган гамәлдән дә изге, һәм Аллаһ күбрәк яраткан көн гамәл юк диде. Юк диде. Һәм шуңа күрә фәакфиру фихинна мин ат-тәһлил ват-тәкбир ват-тахмид диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, шуңа күрә бу Аллаһ айрыша яраткан көннәрдә күбәйтегез диде. Нәрсәләрне? Тәһлилләрне, ла илаһа иллаллаһ, тәкбирләрне, Аллаһу акбар, һәм тахмид, хәмд сәнәләрегезне бу көннәрдә күбәйтегез диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шушы хадисны тапшырган Абдулла ибн Умар. Шулай ук әйтәләр Абу Хурайра. Алар урамда тәкбир әйтеп йөргәннәр. Шушы Зулхиҗҗаның 1-10 көнендә. Хәтта базарларга бара иделәр ди. Һәм базарларда тавыш белән алар тәкбир әйтеп, кемдер тегендә тәкбир әйтә иде, кемдер монда бер сатучы тәкбир әйтә иде, кемдер нәрсәдер сатып алырга кирәк. Анда бит мөселманнар бөтенесе. Тегесе монсы кай вакыт шушлай тәкбир башлана иде ди. Ягъни кешеләрнең күңелләрен уятып, күтәреп йөри торган булганнар. Безнең инде ул күбрәк хәзер калды. Ташрик көннәрендә, гарәфәдә башланып, чөнки ул фарызлар белән дә бәйле. Ансы алдагы җомгаларда искә төшеребез. Ләкин элек тә җәмәгать әле ул бар иде. Хәзер дә кайбер авылларда сакланып килә. Менә гаит көннәрендә бабайлар бүленеп, төрле урамнан чыгып китәләр. Иртәнге 4-тә, 5-тә гаиткә барганда тәкбир әйтеп, ничектер авылны уятып, шушы сөннәтне торгызучы авыллар әле саклаучы бар. Аллаһның рәхмәтендә булсыннар. Шуңа күрә җәмәгать бу көннәрдә тәкбир, тәһлил һәм тәсбихлар, һәм әлбәттә инде 10-нчы көнне Корбан, аның турында әле айрым искә төшерүләр булыр. Әле безнең вакытыбыз бар. Без хәзер Зулхиҗҗәгә әзерләнәбез каршы алырга. Киләсе четверг, пятница
инде корбанлыкларыгызны ниятләгез, чөнки Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен без корбаныбызны чалсак, Аллаһ Тәгалә әҗәтле калмый, аның бәрәкәте, аның безгә мәртәбәсе булачак иншааллаһ. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.